Кадерле милләттәшләрем, шәһәрдәшләрем! Әгәр бер милләт шушындый авыр заманда да үзенең бөек шагыйрьләрен искә ала икән, язучыларын онытмый икән, шушы Тукай язган телдә сәхнәгә чыгып сөйләшә ала икән һәм аны тыңлап утыралар икән зал тулып, бу милләт инде бар дигән сүз. Бу милләт инде яши дигән сүз. Акчага түгел, шигырьгә табына торган халык. Байлыкны түгел, әдәбиятны зурлый торган халык мәңгелек булачак. Сез уйлап карагыз, Тукай заманында да бик зур байлар булган, миллиардерлар, миллионерлар булган, әмма ләкин халык күңелендә кем калган? Тукай калган. Чөнки шигыре бар. Менә мин хәзер Тукайның үлеренә бер ай калгач язган шигырен укысым килә. Ул 1913 елның Беренче мартында Аң журналында басылып чыга, Кыйтга дип атала, ул кыска шигырь дигән сүз. Көчләремне мин кара көннәргә саклый алмадым. Көннәремнең һичберендә, чөнки ак ди алмадым. Булды юлда киртәләр, эттән күбәйде дошманым. Чөнки залимнәрне, өстеннәрне яклый алмадым. Бет, бетмәде үч. Бет, кайтмады үч, бетте көч. Сынды кылыч, шул булды эш. Тереләнеп беттем үзем, дөньяны паклый алмадым. Үлер алдыннан бәгыре өзелеп, тереләнеп беттем үзем, дөньяны паклый алмадым дигән. Менә без дә, бүгенге шагыйрьләр дә, бүгенге язучылар да, бөтен көчебезне куеп, дөньяны пакъларга тырышабыз. Милләтне агартырга тырышабыз.